бөтен дөньяда бар бер ямь бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Ул кырлайда үткәрмәгән булсалар, монда халык күбрәк булыр иде. Бутыйлар, халык башын бутыйлар әнә. Хәзер әгәр дә кешенең күңелендә булмый икән, мәҗбүри генә йөртеп булмый. Шуңа күрә хәзер күңелендә менә татарлык рухы бар икән, хәзер татарга шушындый аның ихтирам бар икән үз халкына, теленә, ул төрле сәбәп ниләр булса да, каршылыклар булса килә ул монда. Менә шушы. Димәк, монда безнең хәзер менә үзенә күрә монда халыкның җыелуы, ул халыкның теге милли яктан бер теге барометрда күрсәткече булып тора. Икегә бүлү бер дә кирәкми, акылсызлык ул. Тирәннән уйламау, әйеме, халыкны ихтирам итмәү. Минем телем, шанлы Казан теле, бәйсез дәүләт теле, ирек теле. Минем телем, бары җиңү теле, тәкъдирдән бирелгән язмыш теле. Чабата хәтле Тукайны саклый алмаган җирдә Тукай бәйрәмен үткәрү кирәктер. Тарихны искә төшерү өчен, ләкин Казанда безнең Тукаебыз бөек шәхес булып җитлеккән шагыйрь булган. Аны Казан таныта бөтен дөньяга. Шуңа күрә иң зур бәйрәм миңа калса Казанда булырга тиеш иде. Бүген бигрәк тә әз. Э, күрәсең, э, бөтен җитәкчеләр безнең Кырлайда булдык та, безнең вазифабыз шуның белән үтәлде дип уйлый торганнардыр. Юк. Без ел дәвамында, елына 365 көн шушы Тукай рухында, милләт рухында тәрбияләгәндә генә балаларны менә шунда безнең мәйданыбыз, урамнарыбыз тулып торачак. Һәм инде бүгенге көндә менә шундый басым барганда милләткә без бердәм булып, әбиләр, бабайлар оныкларын күтәреп монда килергә тиеш. Тукай дип авыз чайкарга яратабыз, әмма дә ләкин эшкә килгәндә, кызганычка каршы, без бөтенесен дә эшләп бетерә алмыйбыз. Монда өстән булмый, астан халык кузгалмаса, өстән генә ул булмый. Бары тик астан күтәрелгәндә генә халык үзен милләт итеп санаганда гына өстәгеләр менә шу милләт өчен нәрсәдер эшли. Киләчәктә инде бу Тукай бәйрәме барыбер асылда Казанда зурлап үткәрелсен иде. Менә Сабан туйга татар ничек атлыгып тора, кайтырга, күрергә. Ну, мин дә менә Тукай бәйрәменә, Тукай шигърият бәйрәменә килергә ел саен инде атлыгып торам инде. Кырлайда ул уздыру анда да кирәктер. Ну, икенче көнгә инде я алдан, я арттан дигән, ну монда бит менә укучылар да күренми, дөресрәгендә студентлар да күренми. Бу начар хәл инде. Ну, менә бер 200-250 кешеләп бар. Ну, ярыр э, традициясе шушы бәйрәмнең дәвам итүе инде. Вот аз булса да дигәндә инде. Ну, менә бит инде Таифны да сатканнар инде. Дөрес әйткәндә, менә шулай торып адымнар адымнар белән дөрес әйткәндә э, икътисади бәйсезлеге дә, рухи бәйсезлеге дә татарның инде әкренләп бетерелә. И туган тел, Синдә булган иң элек кылган догам, Ярлыкагыл дип үзем һәм әткәм-әнкәмне.